Көзілер күн ел күзгісі. Көзілер fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, көзге көз қарашып тапшыруында. Xeyirli saatdə, hürmətli televizor qaramçılarımız, efirdə көзге көз қарашып тапшыруның şiğatdağı шығарылыşı. Aşıған kişilərə eydə тұрған sözlərim var, туктатмагыз yollarımdan. Büyük şahsımız Salat Nizamüddinov yazған, icad etкен bu мұңлы жырны kim әйе аңлап тұрасыз бізге ешіттірген жыршыбыз қабатланмас тауыш ол Идрис Ғазиев. Бүгін ол өзі біздің студиябыз қонағы. Идрис, әйтіп бітіріп алырмын, шуннан башлайық әлі. Сенің титуллар, йылдызы сағатлар өлі кеткен мезгіллер, ол Рәсейнің атқазанған артисті. Башқұртстанның, Татарстанның халық артисті. Салават Юлаев есіміндегі дәулет премиясы лауреаты. Галимов Сәлем премиясы лауреаты. Ауырғазы районы бұлдырған Галимжан Ибрагимов премиясы лауреаты. Һәм шулай бүгінгі күнні Уфа сәнғат институтында жыр сәнғаты кафедрасы профессоры һәм жыр сәнғаты кандидаты. Әстәғәфирулла тәубә. Мин әлі шап әйтіп біттім, тілләрім күрмәкләнә язды. Ничек мұны иңнәрін көтәріп ерте алар екен? Зипа, рәхмәт біресе шақыруға, бұл тапшыруға. Ол исемнәр әйталар, барса бір юл ғана келіп, көп біліп, иңге илмәді, алар бірәмләп, жайлап, йыллар аша, сатылар аша, дистәлеген йыллар аша келген әйбер. Ол енді әйтірек керек, ол титуллар деп әйтем, ол исемнәр, дәрежелер, ол қызметнің әйбер бір көрініші, қойған тырышлығының бір шағылышы. Мақсатларының шешіліші, үмітлерінің тұрмышқа ашуы. Чөнки балашақтан болған үміт, балашақтан болған тұрмышқа мәхәббәт, алға бару, бұл жерде өзіңнің орныңды табу, менә шушы юл белән бару, ул титуллар, ул исемнәр әлбәттә үзеңнең хезмәтеңне яратып эшләгәч, аны халык, тамашачылар да, тәнкыйтьчеләр дә кабул итеп, шушындый нәтиҗәләр биреп, үстәлеп бара икән, Аллаһка шөкер, мин бик шатмага. Мин анадан авырсын мин да, мин анадан шитләнмим дә, мин аны рәхмәт әйтеп кабул итәм. Чөнки ул минем генә эшем түгел. Bir özüm gene değil, kişi bir özü gene var mı durmuşta? Kişi balacaktan durmuşundan alıp kim bilendir var durmuşta? Etiyenli, aile, okutuşular, kollegalar, muzikantlar, bizim hünerge kelgende, jırçılar, kompozitorlar, kişi Nindidir bir aralaşuda mühitте yaşayır. Jirçi kişi, gümümen jirçi kişinin yazmışı şunday kızı ol. Ol mühitте yaşayır deyiş. Ol her vakitte şul maksat koyup alga var deyiş. Şul vakitte senin turmuşun oңшылы var. Şul vakitte mine şu sen tizip alıp ketken evrler de kile. Lakin onu alam dip maksat değil, hizmet item dip işlere gerek. Mine şul vakitte, men her vakitte da ol mine Bulgan, sen alğa barasın. Nindedir isim mi, nindedir derece mi birilgen iken, onu bugün şuşlay, ertege sinirden turasın da tağın işke şımasın. Ең бірінші ширатта ерағырақ яғына қайтыға әлем. Чүнки менә шуш хәтлек ақырын киленгән, матур итеп тасвирлап та бирдең име? Һәм шунда әлбәттә нигездәге ата-ана тәрбиясенә тукталдың. Минем инде бик горурлык белән тагын да бер тапкыр искәртеп тә үтәсем килә, хөрмәтле телевизор караучыларыбызны. Идрис минем якташым. Безнең авызда якташлар менә шундый талантлар, Бәхтияр Гайсиннар яклары, Халид Фатихов туган яклар, кияү булган яклар, Халид Фатихов, Лилия Фатихова, Tahir Якупов. Һәм инде бүген мин ихластан чын-чынында горурланып әңгәмәдәшем, кунагым белән горурланып утырамын. Чөнки менә үзебезнең авыргазы егете булып, аның үскән авылы, ул әтияне биргән тәрбиясе, бәлки шаклары бу хакта сөйләшми мөмкин түгел. Müdərisə boyu bilən Məryəm apanın 8 bala arasında 5-ci bala olub yaxtı dünyaya kilgən malay bulğan, ondan jigit bulğan, ondan İdris bulğan, ondan İdris Ғазиев bulğan. Менә шуңа күрә шуннан İdris Müdərisевич булды. Ondan İdris Müdərisевич bulğan. Бик дөрес, бик матур фикер. Һәм әйтәсе килә,
Шул тәрбиягә рәхмәт йөзеннән дә бала чакны бер хәтергә ала әле. Менә хәтта шуны бәлки чакта үскән ата-анадан күчкәннәр турында да йөзең якты бүгенге көнне сөйләшеп китик. Инде якты дөньяда урыннары җмакта булсын, булмасалар да күптән искә алыйк. Алар тоемлап тора диләр бит инде. Барысына да ышанабыз хәзер һәм шунда бәлки чакларыңны ничек үткән җыр сине хәтта үзеңнең якташларың, авылдашларың бик каты шәп итеп сибелдереп бии торган иде, биюче булырга тиеш иде, җырчы булып китте, әллә бию яхшырак та түгел иде микән дип тә әйткән булганнар. Әйдә әле үзең шул турыда Идрис. Әлбәттә гаиләдән башлана, чынлап та. Гаиләдән башлана, әти-әнидән, ата-бабалардан, нәнәйләрдән, әтиләр көннән нәнәйләр булу, картайлар булу, ул бик бәхет. Балачактан менә шушы тәрбияне сизү, яратуны сизү, шул вакытта миңа җырчы буларга инде безнең мөхит, гаиләдәге мөхит, музыка мөхите булу һәр вакытта да. Моңлы җырлар яңгыравы, әтинең тальянда, гармунда, баянда уйнаулары бик яратып, гомере буе уйнады. 84 яшенә хәтле әти уйнады инструментта. Инде азак соңгы елны чирләгәндә генә бик авыр чирләгәндә инде балам уйный алмыйм дип, бармакларым йөгерми дип, 84 яшендә язылган язмалары да бар, миндә сакланды. Ул уйный, әни җырлый. Әти ягындагы Самырхан абый, Мәкәрәмә әбекәй, алар барысы да Хафиз бабакай, әтинең туганнары бер туган, алар барысы да гармончылар, тальянчылар булганнар. Чөнки каян килә безнең нәнә әти ягыннан Шәмсә Камәр нәнә бик яхшы уйнаган тальянда. Әле ул гасыр башында кичке уеннарда, җыеннарда үзенең гармунын алып, яшьләрне күңел ачтырган, менә шушындый нәнәй булган безнең. Менә шулай итеп, теге буыннан, каннан, күзәнәкләр аша миңа чыкты. Һәм ул менә шу безнең гаиләдәге булган музыка тәэсирендә, ахаңда, шушы мөхиттә тәрбияләнгән балалар арасында менә барысының да бөтен җыелмалы бер әйтик көче тупланып миндә менә чыкты. Мин бер үзем алдым ул юнәлешне сәхнәдә, бер юнәлешне алдым шушы юлда, шушы профессиягә әверелдердем. Әлбәттә, әти-әнинең фатихасыз бу әйбер килеп чыкмас иде. Менә бу күзәнәкләрдән чыгып дигән вакытта, әле тапшыру башланыр алдыннан гына син тавышыңны көйләп торган кебек үзеннән үзе бер матурлык мин сорау бирдем. Бу кайдан син чыкынып эзләп үзең табасыңмы шундый җырларны? Кайдан ул синдә шундый халәт? Бик күп җырчылар бит хәтта бер-ике халык җырында шак-шак кайдандыр өйрәнеп җырлыйлар. Дигәч син шунда ихлас әтиеңне исеңә төшереп, шулай аның бер моңлы җырын җырлап күрсәттең. Телевизор караучыларга ишеттергән Идрис. Кинәнештә әтинең тавышы бик матур иде. Мәрхүмнең уйный бик шәп, ләкин бер гаҗәеп әйбер турында мин аны сөйләгәнем бар, ләкин менә туган тел каналы эчендә сөйлим әле. Кемдер ишеткәндер, кемдер юк. Бер тапкыр мин бер җыр өйрәнеп җырлап йөрим үземнең фатирда борынгы татар халык җырын. Җырлыйм, ниндидер бер урынында җырның әйбер тукталып калдым, капыл гына үземнең тавышымда әтинең тавышын ишеттем. Мин шок каттым, ниндидер бер менә шок булды, ниндидер аңлатып битерә алмаслык, ниндидер иштәге бер хаят, ниндидер бер мөхит, менә шул вакытта шушы тавышны хәтеремә салып куеп, тамагыма салып куеп, буны ничек онытмаска икән дип көч салып, җырлап, тагы да кабатлап шулай итеп, мин Yıllar ötkeş mükemmelde şuşulay kilip çıkal, nidedir akıl oturgaçma, dünya tecrübesi bilen bayıgaçma, elleğinde bir soğunganğa mı etini digende enini, bana onun şuşu tavuşu minde yankıragan gibi hem hazır her vakitte da jırlaganda etinin tavuşu bilen jırlar. Ol bulgan indi tuganda ok sende. Ol mine jimiş bulgan şulay mında şuşu mine eyteler bit etiyeniler bilen balalar arasında nindir görünmesi ilimte dip. Mına şu ilimte barlığım men toydum şuşunda. Şul jırны тыңлыйсы килә шулай бит телевизор караучылар. Şani şarifka يا شاعر
büdreleşeş Kiş akşamı sazı Qapqa yabılmı Ütken derine ömür Qalğan hadir Medine'ge yegilkeye büdreleşeş satıp alıp bulmayı satılmıyor satıp alıp bulmayı satılmıyor. Хайран, шулай бит тамашачылар, миндә шундый халәт булды. Әйтерсең дә бийек Урал тау башында бөркетләр генә кунар илләрдән тирән агым суларга Башкортстаныбызның табигатенә карап моңланып торган әтиң күз алдына килде. Менә шулкадәр матурлык бүләк иттең тамашачыларга, рәхмәт Идрис сиңа. Инде хәзердә әйтеп китәсе килә. Безнең районыбызның да йөз яктылыгы син. Бик теләп чакырылы булып торасың менә. Әтиәнегә авылларга тукталгач, аннары бит Авыргазының район үзәгенә дә алыгайып киткәч, күчеп, килеп яшәп, шуннан якты дөньялардан киткәнче анда да яшәп китте әтиәнең. Шулай бит. Шулай. Һәм бүгенге көндә дә бәйләнешне өзмичә Авыргазлар безне карый, тыңлыйлар да, сине яраталар. Авыргазларга сәлам. Сәлам да тапшырып китик. Инде дә хәзер шуннан килсәк бүгенге тормышыңда, әлбәттә, менә бу сәнгать институты кайнап торган музыка дөньясы, кайнап торган иҗат дөньяң, кайнап торган эш, хезмәт, дәрәҗәләрең барысы бергә бик күп кеше аңлап бетелми. Профессор. Менә әйтәләр, ул профессор икән, ул фәлән кандидат икән, ул теге кай бер кеше аны титул дип кабул итә. Ул менә синең әйтмешли вазифа диләр. Аңлатып та китәсе килә. Кай бер кеше профессор икән, димәк ул ак күлмәген киеп, галстугын буып, инде рәхәт кичерештә генә, теге депутатлар кебек, шулай гына депутатлар да үпкәләтеп куйбыйк. Аларның да хезмәтен аңлап бетмәгәндә шулай тоела иде. Түбәннән караганда. Әйдә без истәнрәк, тирәнтенрәк киргә әле менә шу фикергә тукталып. Ул менә сәнгать институтына килү, ул гомумән тагы да әйтеп китик, бит. Безнең әтиәни бит минем укытучылар. Әйе, мотлак кирәк әйтергә. Минем сеңелем гомер буе мәктәптә укытты, әле дә эшләп йөри бит. Апа тәрбияче булып эшләде. Безнең гаиләдә, Газифлар гаиләсендә бит, нәселендә укытучылар җитәрлек. Бездә менә мин әтинең, бит, әнинең ничек итеп мәктәпкә барганнар, ничек итеп аларның бик теге дистәләгән бит дәфтәрләрне тикшереп утырганнары балачактар шул хәлдә хәтердә калган. Алар кайтып мәктәп турында сөйлиләр бит, үзара аралашалар бит. Балалар турында үзебезне дә тәрбиялиләр, анда да тәрбияләргә кирәк. Алар Аллаһка шөкер, алар икесе дә бик яхшы укытучылар булдылар. Әти дә, әни дә, әле хәтле бик сагынып, бик яратып сөйлиләр. Анарда кемнәр укыган, әтидә дә, әнидә дә. Укучылары бәлки тыңлап торалар. Аларга рәхмәт сүзләре белән һәр вакытта да. Менә шушыннан килә минем укытуга да, бит, өйрәнүгә дә, бит, менә шушы бүгенге көндә минем сәнгать институтында эшләвем дә, җырчы да булып бару һәм шул вакытта каядыр, бит, мин юк кына түгел, 18-17 яшьтә Уфага килдем. 15 яшьтә, 15-8 класстан соң. Әле минем теге тавыш үзгәреп бетмәгән, мутация дип атала бит. Булай тавыш үзгәрмәгән, ирләр тавыш түгел, малайлар белән ирләр тавыш үзгәрә торган тавышрак.
сәнгать институты, сәнгать училищесына килдем, миңа әйтәләр, син тыңлап та карамадылар, анда мине теге кабул итү комиссиясына да кертмәделәр. Шушында документлар кабул иткән бер ханым миңа әйтә, син яшьсең, син бар, монда не йөрмә, син бәләкәйсең, сине бар алмаячаклар. Бар ана ниде Октябрь революциясендә музыкаль педагогик училище бар. Шушында бар. Анда алалар музыка укытучысы әзерлиләр музыка. Ярый, авылга кайтасы килми бит малай сифа. Килде, ничегендә авылдан документ алып чыгып киттем. Мона керәлмичә кайткан дип сөйләп була бит авылда бит. Шушылай бит инде үзең беләсең, син авылда чыккан кеше. Юк, гарьләндем. Юк, кайтмыйм, тегендә барабыз. Абыйларга әйтәм, мен тегендә бар инде, нигә муспедка. Ладно, музыкаль педагогик училище. Мен анда бардым, җиңел генә әйттереп экзаменнар биреп, кирип киттем. 2 ел. Шушында инде җырлыйм. Хаманда. Анда төрле фәннәр бар, ләкин тагында җырлыйм. Ләкин анда да шушы педагогика дигән сүз бар. Әйбет, кирип калган музыкаль педагогик училище. Аны барыбер дә җырчып килә, баласы килә. 17 яшь булгач, Миләүшә Галина Мортазина үзебезнең абруйлы профессорның классына, училищега кирдем укырга. Менә шушында тагы да күрәсең иде, укытучылар арасында бит син. Син җырчы буласың, дә син карыйсың, синең белән ничек эшли укытучы? Параллель рәвештә килә. Минем шулай килә. Бала чактан укытучылар килә. Менә шу музыкаль педагогик училищеда алар җыр укытучы әзерлиләр. Миләүшә Галиевнаның әйтик методикасы, җырчыларны тәрбияләү методикасы әйбит. Аның мәктәбе, җырчылар мәктәбе. Анда өйрәнәсең бит. Мин анда 4 ел сәнгать училищесында, 5 ел институтта, 9 ел укыдым. Безнең Миләүшә Галиевна классында 3 кенә кеше шулай укыдылар. Училищеда, институтта бер педагогта. Ул Радик Гариев булды мәрхүм, Бенер Мустафин мәрхүм. Менә өченчесе мин, Аллага шөкер. Менә шулай итеп Миләүшә Галиевна азак инде филармониядә эшләп, байтак еллар эшләгәннән соң, 10нчы елны мин инде филармониягә киттем. Менә 2001 елдан инде әйтәләр бит инде әзрәк кенә нагрузка алып, әзрәк кенә укучылар 1-2 укучы алып, Миләүшә Галиевна шунда Фәрзән Фаткуловна мине чакырдылар. Сагитова Фәрзән Фаткуловна бүген көндә ул кафедра мөдире эшкә. Мин шушындан җырлап та филармонияда педагогик эшендә алып бардым. Менә шулай итеп, балачактан килгән шушы юнәлеш, әйбит, бүгенге көндә мин инде тулы дәрәҗәсендә укытучы, әйбит. Чынлап та профессор дигән әйбер ул титул, ул исем, әйбит, ләкин аның вазифасы да бар. Профессор вазифасын башкара дигән сүз бар, әйбит, кафедрада. Ул нәрсә? Ул җаваплылык дигән сүз беренче чиратта. Син кешеләр өчен, балалар өчен, шул килгән синең кырыңа килгән, синең классыңа кергән булачак җырчыларның язмышына әйбит җаваплысың. Менә аның бит, ул бит теге йөртү генә түгел, әйбит, аны бит алып чыгарга кирәк, 5 ел буе укытырга кирәк, әйбит. Төрлесе бар, барысы да теге кайберсенә Ходай Тәгалә бик зур тавыш биргән, кайберсенә тырышлыкны биргән, кайберсенә ялкаулыкны биргән, кайберсенә бәләкәй тавыш биргән, әйбит, тырышлык бар, бәләкәй тавышы бар, ялкау, төрлесе бар, менә шулай әйбит. Ләкин алар барысында бит әпәләп, әвәләп, өлгөртүп 5 ел эчендә син профессиональ дәрәҗәдә чыгарга тиешсең. Бик авыр эш. Әлбәттә бик авыр, тынгысыз эш. Ләкин мин теге рәнҗен итеп әйтмим, үпкәләп тә шуннан мин зарланмыйм, чөнки мин ул эшне яратам. Мин ул яратам студентларны, аларның проблемаларын әйбит чишү. Минем өчен әйбит, аларга ниндидер тормышта рәхәт була икән, әгәр дә мин кемгәдер ярдәм итәм икән, әйбит, минем өчен ул рәхәт. Аларга җылы сүз җәлләмим, аларны мактыйм. Кирәк вакытта мин бик шундый таләпчән дә, тәнкыйтьче дә, таләпчән укытучы кирәк вакытта. Аларга кай вакыт эләгә, бик кат эләгә, бит. Характер бар безнең авыргазларның, беләсең, характерлы без кешеләр. Аллага шөкер инде. Иркәли дә беләм, назлый да беләм, бит. Менә шушының белән мин бик яратам үземнең эшемне. Чөнки мин яшь егетләр, кызларга ярдәм итәргә тырышам. Һәм кемдер ярдәм итәргә тиеш бит. Менә шушы тагы да әйтәм, ул җаваплылык, вазифа, профессор вазифа. Беренче чиратта җаваплылык һәм кеше язмышы өчен син, әйбит, менә үзеңнең намысыңны да күрергә тиеш, тырышлыгыңны да, булмышыңны да, бөтен талантыңны да шушы бала, әйбит, синең классыңнан, әйбит, канәгать булып китсен, чыксын, үзенең һөнәрен дә өйрәнсен, сәнгать өлкәсендә дә үзен
таба алсын, һәм шул вакытта профессионал булып, әйбет, менә шушы үз урынын табып тормышта, тамашачыларга, тыңлаучыларга менә шу без өйрәткән әйберне үзенең тавышы аша, үзенең таланты аша нәрсә тели әйтергә, шушыны барып җиткерсен. Менә шушы безнең максат, әйбет. Укытып кына утыру түгел, аның бит перспективасы булырга тиеш. Шунысы да тагын да безнең әйбет, безнең эшнең без шушында аның менә шушы перспективага эшләргә тиешбез. Без bir көн өчен генә түгел, киләчәге турында уйлыйбыз. Киләчәктә төпле база алсын ул бала, әйбет. Киләчәктә уйласын, әйбет. Киләчәктә шушы менә вокаль технологиясын да сакласын. Әйбет, гомум мәдәни шушындай тәрбиясен дә сакласын, әйбет. Хыянат итмәсен сайлап алган хезмәтенә. Әйбет, җиңел юл эзләмәсен. Әйбет, җитди караш белән, җитди уй белән, әлбәттә бу авыр эш, әйбет. Ләкин мин ул эшне бик яратып эшлим. Бик яратып башка. Менә бу тәңгәлдән мударис дип әйтәм инде, Идрис дип якташ итеп якын итеп сөйләшеп утырабыз, әңгәмә җылы була бит, шулай иткәч, чордаш булгач замандаш мударис дип әйтәсе килә, өметләрне аклап өлгергән җырчыларны булдырдым дип әйтә аласыңмы? Аллага шөкер, Чөнки әле теге зур булмаса да педагог әйбет тәҗрибә, әйбет. Бар җырчыларыбыз театрда да җырлар, филармонияда да бар, әйбет. Чит илләрдә дә, чит шәһәрләрдә дә, Мәскәүдә дә, чит илдә дә, Голландиядә бер кушып җырлый, әйбет. Классик юнәлештә җырлый, фольклор буенча да алып баралар эшне, укыта да кемдер, әйбет. Кемдер Себердә эшли, әйбет. Берсе Яңа Уренгойда, берсе Когалымда эшләп йөриләр. Алар үзләре хәзер тәрбиялиләр, андагы балаларны укыталар, үзләренең студиялары бар. Менә без шуның өчен бик шатланып эш итәбез, яшибез. Һәм бүгенге көндә дә класста, Аллага шөкер, мөхит әйбәт. Чөнки ничек кенә булмасын, аеруча студентлар белән эшләгәндә, аларны үз дәрәҗәгә күтәреп, аларны ихтирам итәргә кирәк. Аларның дәрәҗәсен, аларның әйтик иштәге булган менә алар бит җырчы, алар бит менә үзләре аларны сүндермәскә, аларны кыйнамаска, бит аларны бетермәскә, аларга һәр вакытта менә ут биреп торырга, бит менә шулай утын салып торырга учакларына, бит ул җиңел түгел, җиңел эш түгел. Менә шул җиңел булмаган хезмәттә бер четерекле җирләре дә күп бит инде. Элек вакытта менә әле ничек укырга кергән, мин сөенеп утырам. Әйтергә кирәк, музыка педагогия училищесынан аругына кешеләр чыккан, мин дә шунда укып беткән, авыргазылар. Ул бик төпле белем бирә торган. Менә укытучылык, минем әни дә укытучы булгач, бер кая да сәнгать юлына җибәрергә, әллә инде Идрис Газиевныкы хәдәр моңлы тавышлар тумыштан булмаса да, нык якын булганмындыр инде үз эшмәкәре. Яртысы синеке бит. Теге дефис белән тире музыка, педагогия. Шуны яртысын гына миңа калдыра әле дип заманында мин дә шулай барган идем. Әле карап утырам, барыбер төпле белемнең нигезле белемнәрне узып шулай булгансың. Идрис менә әйтәсе килә, кайбер вакытта ата-ине аңламый, балаларын җырчы буласы килә. Алар куркалар бүгенгесе көнне аларны ошырып җибәрергә, бар син укы дия торган заман түгел. Һәм шуннан соң бар матди як, кәсепкә генә әйләнгән җирләр бар. Бар матди ягы. Менә моңы бар, акчабыз юк барып кирип укырга. Менә бу тәңгәлдән теге туп-туры сиңа кагылышлы сораулар. Таланты азрак булып, акчасы күбрәк булганнарга җиңелрәк түгел микән? Укырга кирип китеп кеше әллә киресенчә әйтә аласың, ничек дип җавап бирәбез? Менә безнең бит инде сәнгать училищесында да, сәнгать институтында безнең бюджет бар. Әгәр дә чынлап та таланты бар икән, сәләте бар икән, барбер дә ул сәнгать училищесына килгәндә яшь бала, әйбит, ул бар конкурс аша үтеп, әйбит, ул анда кирип китә ала. Әйбит. Бик матур җавап. Шуннан соң ул дәвам итә. Бик уңышлы тырыш хезмәт салып сәнгать училищесын тәмамлагач, әйбит, аның мөмкинчелеге бар, әйбит, шул конкурс аша, әйбит, сәнгать институтына барып кирергә һәм анда ук шулай ук бюджет нигезендә, әйбит, белем алырга, әйбит. Моның өчен бик талантлы булу да кирәк, әлбәттә, тавыш булу да кирәк, әлбәттә, һәм тырышлык, әйбит, капланып ятып, менә шушы сайлаган эшеңне алып барырга. Миңа еш кына киләләр. Кайберләре ниндидер сорау белән уйланып чыгып китәләр. Күпмедер вакыт яшь алтыртар. Ой, Идрис Мударич, сез дөрес әйткәнсез, мин менә шунда барып кердем. Җырлавым мин җырлармын башка җирдә дә.
Мына шушылай, әйбет. Чөнки ул бит җырларга теләү дигән әйбет. Ул бит аның мөмкинчелек белән, әйбет, теләк белән мөмкинчелек арасында да аерма бик зур. Ул бит җырчы булу кирәк, әгәр дә сине колак ишетмәй, тавыш чамалырак булса, әйбет. Андый балаларга килгәләр әйбет. Энекәш, сеңелкәш, әйдәле утырып сөйләшигәле, менә бу мәсьәләдә әтиәнең нәрсә диде сиңа? Әйбет, шулай иттереп без мин һәр вакытта да әйбет аларны, чөнки алар зурлар. Алар килгәннәр бит эш нитәргә сайларга дигәндә үзләрен килеште. Алар инде бала чага түгел, балалар бакчасына йөргән түгел, мәктәптә дә түгел, училищеләр кирәк. Алар белән әйбет үзең кебек, әйтик, өлкән кеше кебек, менә тулы сөйләшү кирәк. Азрак кына күтәренке кәйф калдырыр өчен шул сорауларга мотлак җавап алып китим әле. Менә яраклашу юк дигән сүз. Мактанганны, гомумән мин Идрисне күз алдына китерәм. Элекке еллардан бирлек бик сирәк очрашабыз бит инде. Сирәк очрашабыз, авыргазлар булсак та, үзебезнең район бәйрәмнәрендә булай сирәк. Күз алдына китерәм, бик дөрес кеше. Менә ул дөрес кеше ни булырга тиеш. Теге безнең бәләк чакта әйтәләр, эшми, тартмый, кызлар белән йөрмәй. Эшми, тартмый, пешерәк җиргә басмый. Бу тормыш кирәкми, илем өчен бирәм дә куям дигән урыс кебек. Шуның кебек мәктәптә күз алдына килә, әтияне укытучы булгач гел булай гына булган. Шуннан бер начарлыкта кылмаган, тәртипсезлекләре булмаган кебек. Гомумән менә шул җирдә генә шул кадәр матур иттереп, шундый биеклектә калый гал, сәхнә биеклегенә шуны үзен күтәргән Идрис. Бәлки чактан шулай булдымы ул? Менә мактаганны, гомумән мактаганнан бузыла торганда түгел, макталганны ярата идеңме? Юк, ул әйтегендә мактаган ул кемгә ярамый, кем яратмый. Аны күтәрә белү кирәк. Һәм аны бит кабул итеп, бит анарга мин бәлки чактан ук теге үз яшьли ук мин фәлсәфи фикер йөртә идем. Мин тормышка да мин ничектер эшкә дә, дөньяга да, табигатькә дә бит ниндидер аңлап, мин бит бәлки чактан ук бу кырмыска кая бара икән. Күзәтем. Менә шулай итте, теге бәлки генә таягын үстери. Бәлки генә кырмыска шул хәлдә таягны ничек кая алып бара? Тегендә кирәк. Менә кырмыска ничек тормыш китә бит. Эшли. Бит. Аны белмим мин аны мактыйлар микән, аны юк микән, бит ул эшли. Бәлки мактыйдыр да аны бит тегендә төптә уясында. Бәлки. Таякны алып кайткач. Таякны алып кайткач. Менә шулай итеп кызыксынып яшәп, һәр вакытта да мин әлбәттә мактаулар булды, әлбәттә, ләкин бала чактан ук, мин чынлап сугышкан бала булмадым. Зифа, безне авылда ничек тәрбияләделәр, без чыгып киткәндә бит, әтиянең битенә йөз кызыллык китермик дип. Менә бит шушынардан килә бит. Әлдә шул бара ул. Ул бит шушы алып барадым, әтияне нәрсә дияр, әтияне мин 15 яшьтән чыгып киткәндә чемодан 20 тәңкә. Балам, без сиңа ышанабыз. Йөзебезгә кызыллык китермә. Менә ул, беләсең, бу закон, тормыш законы. Менә шуны бозмаска. Менә шул флаг урынына. Менә шушы флаг, шушы, беләсеңме, шушы ул Коръәндә, шул Библиядә, шушы барысы Талмудта шул, понимаешь? Идрис шул кадәрлек дөрес сәяси тапшыру кебек булып китмәсәләр, менә артист тормышы, җырчы тормышын барыбер үтәсең башка артистлар кебек бит. Әллә ничә хатынга өйләнеп бетәләр инде шул артистлар турында сөйлиләр. Аның тегендә бер сөяркәсе бар, монда бер сөяркәсе бар икән. Аның тегендә әллә кем бар, монда әллә кем бар. Хәзер хәтта теге гаиләдә тыш уллары, кызлары аталарын таба башладылар. Хәтта шундый теге килеп табып, кемгә мал кирәк, кемгә байлык кирәк. Шундыйлар да бар. Гамәлдә бик дөрес кеше буларак шундый бик матур тукталышта буласы килә. Синең мәхәббәт турында инде бер матур җырың бар әле. Мин барсына әзер мәхәббәттә, синең өчен әзер барсына. Синең өчен әзер барсына. Шундый моңлы матур җыр. Аның хуҗасы кем икәнен дә беләсегез киләдер, хөрмәтле телевизор караучылар. Ләкин бу сәхнәдәге җыр, тормышта мәхәббәт синең өчен бу нинди аралык белән бәйле. Бу нинди сүзнең мәгънәсе синең өчен бу нәрсә ул? Нәрсә ул? Мен Идрис өчен мәхәббәт. Ул мәхәббәт ул сүз. Бер уйлаганда, мәхәббәт дигән сүз әйбәт сүз. Менә кеше белән, бер кеше белән икенче кеше яраткан кеше арасындагы ул ниндидер элемтәләрне әйбәт
Yıllar aşa nıgıgan, yıllar aşa şınıkkan, yıllar aşa tağı da maturaya düşken, şiberlengen, yıllar aşa seçka atkan, nindidir jimişler bilgen, mana şunday, onu nindidir söz bilen anlatıp bulmayı. Onlara söz yok. Менә шул сүз юкның хуҗасы, аның тормыш иптәше Венера. Чын-чынында да бер гайбәткә кагылмаган гаилә. Ишетергә туры килә бүтән артистлар турында имеш-мимешләрдә чынлап та мөхәббәттә нигезләнеп, бәлки көндә яратышып тору, яратам дигән сүзне кычкырып әйтүдә генә түгелдер. Юк. Ул әйбер бик еш әйтелергә тиеш түгел. Ул әйбер кулның тиюенә, ул әйбер күзеңә карауда, ул әйбер бер-береңә тигәндә, сыйнышканда, менә шушы әйбер, менә шушында күренә ул. Ул әлбәттә колак ишетә бит. Колакка да кирәк андый сүзләр, ишетү сүзләр әйбер. Ләкин икенчерәк сүзләр бар, икенчерәк назлап әйтүләр бар, әйбер. Аларның барысын да әйтеп булмый, әйбер. Ләкин шушы аңлатып әйтә алмаслык менә шушы элемтә, әйбер, әгәр ул кешедә бар, я ул юк. Менә бу җирдә инде мәҗбүр булам мин сорау бирмичә булдыра алмыйм. Мин чөнки телевизор караучыларыбыз, тамашачыларыбызны кызыксындыра торган сорауларга да шәхесләргә җавап алып каласы килә. Бар гаиләләр мөхәббәтсез, мен мөхәббәтлеме, балалар барга таркалмады дигән, мин бик килешмим бу фикер белән. Ул аның алар гына, бала гына тотка түгел дөньяның. Бар менә бер шушы хәтле матурлык итеп алып киткән һәм әлеге көнгәчә алып барган шушы матур тормыш, парлы тормыш. Менә бу мисал, сезнең мисалда, Венера белән сезнең мисалда шундый матур итеп яшәү. Менә бу төшенчәләрнең кайбер җирдә халык төрлечә фикер йөртә бит. Менә бу сезнең гаиләдә, сезнең бер-берегезгә булган мөнәсәбәт, җыр, музыкага шул хәтле гашык җаннар булып яшәү нигездә бәйләп тора. Менә бер нинди мисаллар белән дә тиңдәшләп тегеләр, шулар булар шулай моңа бит сез кагылышлы түгел. Үзең ачыклык кертеп кит әле шушы аралыкта. Аның шунда беренчедән әлбәттә безнең ул бу тормышны дөнья көтү, дөньяда булмышыбыз, икебезнең бергә булмышыбыз, беренче чиратта әлбәттә ул безнең эшебез белән дә бәйле. Чөнки без шунда дөрес әйттең бит музыка дөньясында икебездә. Чөнки икебездә эмоциональ, икебездә сизгер, икебезнең дә бит, икебездә әйтегендә үзенең урынын, дәрәҗәсен алган кешеләр. Әйбет, ул да бин зур шәхес, әйбет, бу музыка сәнгать өлешендә, өлкәсендә әйтик мәдәни агарту, музыкаль мәдәни агарту өлкәсендә дә аның зур эшләре бар. Инде шушы җыр, музыка аша бит танышып китүләрдә, беренче танышуларда, бәлки анда ниндидер элемтәләр дә булмаганда, әйбет, менә шу музыка аша китте. Һәм шуның нигезендә ниндидер хисләр барлыкка килде. Гаиләнең ныклыгы. Хисләр барлыкка килде. Һәм менә шушында, әйбет, беренче чиратта мин уйлыйм, әйбет, бер-береңне шәхес буларак ихтирам итү. Чөнки һәрбер кеше ул шәхес. Гаилә әйбет бергә, ләкин хатын да шәхес, ир дә шәхес. Аның да үз дөньясы бар иштә. Ирадның да үз дөньясы бар иштә. Бер-береңне аңлап, шушы ике дөнья бергә аңлашып, бер-берен битереп түгел, бер-берен басып түгел, әйбет. Менә шул вакытта аңлашып, ихтирам итеп, әйбет, һәрберсе шушы ике дөнья бергә кушылса, менә шушында инде ул гаилә килә, гаилә үсә, гаиләнең һәрбер кашанда сиңа әйбет моңсуда түгел, сиңа ниндидер теге авырда түгел бу дөньяда яшәү, әйбет, бөтен авырлыклар җиңел үтелә, әйбет. Сине аңлаган кеше бар. Менә шуңа күрә дә минем бигрәк тә яратмаган бер әйтем бар. Әйтәләр, тулы гаилә түгел. Менә ул тулы гаилә, ул менә шушы халәт булган. Халәт, менә шушы халәт. Беренче чиратта мин бар да әйтеп, әлбәттә, яшь вакыт, әйбет. Аның бит шул вакытта ук салына. Менә әле бу көннәрдә генә ике студент күрдем дә, алар җәй көне аларның туйлары булды. Үзебезнең сәнгать институтында әйтәм, мәхәббәтегез бар, өйләндегез, яратышып әйбет. Мин сезгә иң бер-берегезне ихтирам итеп, саклап яшәгез.
bir-birinizni аңлап яшәгез. Бик матур фикерләр. Идрис, менә кыска гына сораулар, кыска гына җаваплар. Тапшырубыз кызганычка каршы ахырына якынлашып килә. Эй, гади Идрис булып кайтып өйгә безнеңчә яшәү башлана. Бардаш, коттеджлар бар, матур итеп дөнья көтәсе, дөньялар түгәрәк, шәһәрдә фатир бар, үстергән җимешләр дә бар. Әллә Идрис бакчада да эшлиме? Яратам мин җирне. Җирдә шиконырга әлбәттә яратам, чөнки без бала чактан шулай үскән инде. Бакча карап, әйбит, ярдәм итеп, әтиләргә, ниләргә ул баласы шулай бит, әйбит. Кыярында, помидорында үстереп, анда сарымсагында, суганында, әйбит. Үзебез су табып сибеп, безнең бит су, безнең авыр газларында кытлык бит инде, безнең Корманайда гомумән, әйбит, шуны авыр газдан, анда Ярак күлдән шулай итеп үстергән бала чактан булган хәлләр барыбер шушы җиргә тарта. Эшлимен дисең инде. Җиргә тарта, эшлим, җирдә эшлим. Карап торасыз? Без авылдан чыккан җегетләр, кызлар әйбит. Җир шул хәлдә тынычландыра. Җир менә дәвалый. Ниндидер әйбит, ниндидер эштә борчулар булса, шул җирдә утыртасың, ул үсемлекләр белән шөгыльләнәсең. Шул тиклем тынычлана, шул тиклем миңа килсә әйбит. Ул прямо бер ниндидер бер инде дәвахана инде. 8 март көннәрендә генә берәр нинди тәмле ризык белән сыйный микән Венераны, әллә гомумән ашарга пешерү тирәсенә якынмы Идрис? Мин бик якын, чөнки мине әни тәрбияләде. Мин әни кырында һәр вакытта әнинең беренче ярдәмчесе булдым. Пиш кырында, миш кырында, һәр вакытта таваларны әйләндереп тордым, пәрәмәчләрен, яндагы пирожкиларны һәр вакытта да. Шуның өчен без кухняда да бергә. Исләре чыккан кебек булды, теге пәрәмәчләрнең гафу итәлмәслек хәлләр дөньяда булды дисәң, бер очракта юкмы? Син моннан азатмы мондый хәләттән? Булмадымы андый чакларың? Гафу итәлмәслек юк, мин онытам күбәйберне. Кешенең гаҗәеп бер хәтеренә гаҗәеп әйбере бар бит, оныту дигән гаҗәеп сыйфаты. Онытмаса кешегә бик начар булыр иде. Иң зур хатаң бу тормышта бармы? Бәлки юктыр да. Әйдәл. Уй, алай әйтәлмим. Юкмы? Булмасын да. Шундый матур әңгәмәдәшем туры килә бүләргә безнең матур сөйләшүләребезне инде миңа да бик кызганыч Зифа сезнең белән сөйләшүгә телевизор караучыларыбызны, тамашачыларны шатландырып, әмма бер матурлыкка тукталмыймы, тарих калдыру өстендә бик изләнәсең. Кыска гына булса да шәхесләр турында әйттерми, саулашканда алып калмый, матур итеп зәңгәр экраннарда тарихи җырчыларыбыз, классик җырчылар, элекке буын җырчылары, композиторлар турында матур итеп шундый сүрәтләмәләр биреп, шушындый матур үзең дә режиссер булып, шушлай итеп эшләп күрсәттең, моның дәвамы буламы? Булыр, чөнки материал күп бит. Шул тиклем күп бүлешәсе килә тамашачылар белән дә бит. Телевизор экраннары ашада бүлешәсе килә, аеруча халык җырларына, халык иҗатына кагылышлы мәсьәләләр буенча. Исемнәрен генә әйтеп китсәк, зур шәхесләр менә йөрәгендә уелып кына үзләре бер тарих булып саклана. Кисә күңелеңдә. Менә әлбәттә ул данлыклы Шүрәле балетының авторы бит Фәрит Яруллин. Ул Салих Сайдашев, ул Солтан Габаши, әйбит шундый бөек татар композиторлары. Шул ук Александр Ключерев, татар, башкорт сәнгатендә зур өлеш керткән әйбит. Һәм Мансур Музафаров, һәм Бакый Урманчы. Бакый Урманчының әйбит шул тиклем матур җырлаган. Аның моңлы җырларын, аның язмаларынан өйрәнеп, мин бер тапшыру эшләдем, бер программа эшләдем. Анда гаҗәеп матур татар, башкорт җырлары әйбит. Бакый Урманчының җырларын без әле менә булачак программаларда да ишеттербез. Алла бирсә, вәгъдә итеп калабыз. Аның җырларын реконструкция ясап, мин менә үземчә җырлап тамашачыларга җиткербез, Алла бирсә. Ишеттем мин кичә берәү җырлый, шын безнеңчә матур, моңлы көй, әллүки. Җаннарны үзеп, моңлы итеп җырлаучысы ул безнең минем бүгенге әңгәмәдәшем, сез яраткан моңлы авыргазы сандугачы Башкортстаныбызның гына түгел, Идрис Газиев. Әллүки көйләре кебек моңлы, озак еллар сакланыр, җыр юллары, җырлы гомерләр сиңа һәм инде киләсе буыннарда Башкортстаныбыз эстрадасының якты йолдызлары арасында күп санлы җырчыларыбызның исем шәрифләрендә тарих үзең булдырган кебек тарихи җырчыбыз Идрис Газиев кул астында тәрбия алдык. Идрис Газиев укытучыбыз булды дип горурланып
яшәргә булсын. Амин. Яңалардан очрашулар көтеп Амин. калабыз синең белән. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын карадыгыз. Мин аның авторы Зифа Нагаева. Киләсе күрешүләргә кадәр сезнең белән саубуллашам. Моңнан аерылмыйк.